Мондый чаралар ай сайын bir исем кысаларында үтсә дә, аларның темасы һәм эштәлеге һәр чак төрле була. Менә шәһәрнең Тимер юл районында узучы "Батырлар безнең арада" дип аталган бүгенге бәйрәмгә мәртәбәле кунак итеп төрле елларда Совет армиясендә хезмәт иткән ветераннар чакырылган. Карсун районы Нугай иле авылыннан Рәшит Алимов 1973-74 елларда Сириядә хезмәт иткән. Без белмәдек барган Брежнев вакытында безне по тревоге подняли и bir yıl 2 ay biz baruга анда тукталды бөтен сугышы. Шундай сильный иде ракетный установкалар, этот фантомнар, ичкан вакытта. Вот. Biz как раз шул голландский высотадан защищать иттек. Шынлы районы Кәше авылында туган Әнвәр Авый Хәсәнов исә 17 ел Ульяновск хәрби танк училищесында укыта. 1986 елда Афганстанга аны хәрби командировкага җибәрәләр. Анда бер барганда бардык. Яшьләр түгел. Инде уже 43 yaşındayım. Районның татар автономиясе рәисе Рамил Абитов мондый чараларны уздырганда беренче чиратта район администрациясе, халыкны социаль яклау бүлеге, мәгариф һәм мәдәният идарәләре белән тыгыз элемтәдә эшли. Бу юлы аның партнеры районның хәрби комиссариаты булган. Безгә кирәк инде үзебезнең базу данных, берсәкне татар җегетләрен, татар кешеләрен базу данных берсәк зурайтырга кирәк. Кем кая служить иткән, кем кая воевать иткән, шуларны без берсәк күтәрмәклибез, берсәк искә төшермәклибез, берсәк без алар белән атрашмаклибез. Атрашмаклибез үзебез генә түгел, без яшьләр белән, школлар белән дә атрашабыз. Вот. И аларны без не только день именно день Победы, допустим, день на 23 февраля без Булай көннәрдә дә, булай бәйрәмнәрдә дә тырышабыз. Бу кадрлар шәһәрнең Төзүчләр мәдәният сараенда узган бәйрәмдә төшерелде. Мондагы татар теле һәм мәдәнияты көне тулысы белән яшьләргә багышланган иде. Сер түгел шәһәр мөхитендә татар яшьләренә үзара аралашу өчен мөмкинлекләр нык шикләнгән. Без алар белән әзрәк эшлибез, әзрәк. Алар белән күбрәк эшләргә кирәк, күбрәк аларны үз өстебезгә алмыйча, күбрәк аларны коллективка чакырып, интересовать итеп аларны китерергә кирәк үзебез белән эшләргә. Аларның эшләүләре күренеп тора, теләүләре бар. Без аны үзебез дә андый юллар әлдә ахырысы таба алмадык. Шуннан яшьләр белән безнеке, конечно, кысынкыгады. Элекке еллардагы сыман бүген яшьләрне үзешчән сәнгатькә тарту да нык кыенлашкан. Яшьләрне, конечно, үзешчән сәнгатькә тарту авыррак. Шулай булуга карамастан безнең әти-әниләре йөргән, ансамбльдә йөргән, аларның үзләрен, балаларын, малайларын, кызларын монда бию түгәрәкләренә, җыр түгәрәкләренә, танцевальный кружокларга үзләре шулай әкрен генә тартабыз инде. Аллага шөкер, бүгенге көндә безнең 12 кешедән торган туган як ансамблебызда 4 яшь үсмерләр, әле мәктәп еллары, мәктәп бетермәгән студентлар бар, 4 дәүләт. Район башлыгы Наил Юмакулов үз чыгышында районда милли мәдәниятне, телне һәм динне саклау мәсьәләләренә тукталды. Много вопросов решается по продвижению культуры, языка, религии. Вот вы сейчас слышали, сколько много делается в нашем исламском центре. Стараемся проводить мероприятия, стараемся двигать наш район, продвигать, потому что пока живет культура татарского языка, пока живет наш язык, живут и татары. Наил Юмакулов тырышлыгы белән 22 мең татар яшәүче районда моннан 2 ел элек ислам мәдәният үзәге ачылган иде. Монда хәзер дини чаралар белән бергә атна саен диярлек төрле милли чаралар да уза. Башта куртык ачканда кешеләр йөремәс дип, хәзер Аллага шөкер, халык та күп йөри башлады. Бөтен нәрсә акчасы да, садакасын да бирә башладылар. Үзем дә күбрәк мәчетләр ясый башладым. Шәһәр Думасы рәисенең беренче орынбасары Алсу Айзатуллина быел Ульяновскида узачак федераль сабантуйны уздыру һәм аңа шәһәр казнасыннан тотылачак акчалар хакында да әйтеп узды. Заседание Думы булды городской, и без 20 миллион депутатлар заложили это благоустройство парка Победы. Өлкә татар автономиясе рәисе белдергәнчә, хәзер мондый чаралар апрель-май айларында татарлар яши торган барлык районнарда да узачак.